Кызлар, исәнмесез? Ничек сезнең хәлләрегез? Менә без сезнең белән бүген укудан тыш очраштык. Шулай бит инде уку сәгатьләре тәмам. Сез һаман әле кайтып китмәгәнсез. Сез әле һаман да өйдә түгел, сез һаман гимназиядә. Шулай бит. Нинди максат белән килдегез сез монда? Сез бүген театр түгәрәгендә, шулай бит? Безне таныштырып үтегез әле. Нинди театрга йөрисез сез? Нинди түгәрәккә йөрисез? Тылсым театр түгәрәге. Тылсым театр түгәрәгенә. Һәм бүген сезнең монда репетиция бара, шулай бит? Нинди әсәрне кабатлыйсыз бүген? Нинди әсәргә әзерләнәсез? Ике чәчәк. Ике чәчәк спектаклен куярга әзерләнәсез, әйме? Нинди рольләр башкарасыз анда, кызлар? Чәчәк ролен. Чәчәк ролен уйныйсыз, әйме? Иде үзегез белән тагын да якыннанрак таныштырып китегез әле. Кем буласыз сез? Ләйлә Аскарова. Ага, Ләйлә Аскарова. Син ничәнче сыйныфта укыйсың безнең? 4нче сыйныфта укыйм. Калимуллина, мин 3нче сыйныфта. 3нче сыйныфта укыйсың. Кичкенә генә булуыңа карамастан инде шундый зур театр түгәрәгенә йөрисең, әйме? Кызлар, инде ничәнче елдан бирле, кайчаннан башлап йөрисез шушы түгәрәккә? 1нче класстан ук. 1нче класстан ук, син? Шулай 1нче класстан ук, әйме? Ошыймысың? Ошый. Ага. Яхшы. Менә ниндирәк рольләр уйнаганыгыз бар инде менә шушы ике чәчәк спектакленнән кала? Песиев кызы Әнисә исеме. Аннары Тавык, күз нурым. Минем песи ролен уйнаганым бар һәм Шеби булып уйнаганым бар. Шеби булып уйнаганың бар. Ага. Әле бер көнне генә сезнең чыгышыгызны карап киттек. Шулай бит, Огневода сез анда чыгыш ясадыгыз, тавыклар биюен күрсәттегез. Бик тә матур булды. Афәрин, кызлар, булдырдыгыз. Менә шушы талант кайдан килә дип уйлыйсыз? Ул менә сезнең үзегездә бармы, әллә инде сезнең укытучыларыгыз яхшымы? Укытучыларыгыз яхшы. Кемнәр укыта сезне менә театр сәхнәгә чыгарга, үзегезне тотарга укытучыларыгыз кем? Энҗаба һәм Чулпан апаларга рәхмәтләрегез дә зурдыр, шулай бит? Кызлар, инде спектакльләр куя торган кешеләр буларак сез әдәбият фәнендә бик яратасыздыр, шулай бит? Ошыймы сезгә әдәбият? Һәм әсәрләр укырга да яратасызмы? Менә сезгә рольләр бирелә бит инде, сез шушы рольләрне күз алдына китереп, шушы әсәр белән тагын да танышырга теләк туамы сездә? Яратып укыйсыз, әйме? Ярар, кызлар, бик зур рәхмәт сезгә, киләчәктә уңышлар телибез сезгә, ярыймы?